Илаһи амин. Аллаһумма тақаббал минна иннака антас самиул алим. Ва туб алейна я Маулана иннака антат таввабур рахим. Я Раббым Алла, безнең тарафтан укылган шушы җомга намазларыбызны, укылган Коръән аятьләребезне, әйткән зикер-тәсбихларыбызны, догаларыбызны барыбыздан да изге гамәлләрдән бар кылып, кабуллардан кылсаң иде, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Раббым, үзебездә булган хата-кимчелекләребезне гафу-мәгъфират итсәң иде. Алдагы көннәрдә Рамазан аена исән-сау җитәргә һәм барыбызга да исән-саулык, исәнлек-саулык насыйп әйләсәң иде барыбызга да. Һәм дә, йа Раббым Алла, ил-көннәребезгә хәерле иминлекләр бирсәң иде. Җаннарыбызга тынычлык бир, тәннәребезгә исәнлек-саулык бир, йа Раббым, барыбызга да. Раббана атина фид дөнья хәснәтән вә фил ахирәти хәснәтән вә кина азабен-нар бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Җеназа намазына чыгабыз, җәмәгать.